Үпкә. Сәбәбен белгәч, тотындым уйлар җебен сүтәргә. Һич чыга алмыйм очларына, инде ни хәл итәргә. Ук кебек кадалган сүзе тора кырып күңелне. Моңа кадәр бер хәсрәтсез яшәгән без күңелле. Нечкә кылын күңелләрнең тарттың икән, ник саксыз. Анда бушлык, йөрәгемнең ишекләре йозаксыз. Күңелләрне эретергә бары җылы сүз җитә. Татулыкка, бердәмлеккә дуслык күпере илтә. Ашыкма син бирешергә, күрсәтергә күз яшен. Яңгырдан соң кояш чыга, булса да күкрәү яшен.